Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Барча мактау һәм сәналар безне юктан бар кылып төрледән төрле нигъмәтләре белән безне сөендереп торган Раббыбызга мактаулар булсын. Дөресебездән чыккан салават шәрифләр дә шушы динне безгә тулысынча алып килгән, хәләлне хәрамнан аерырга өйрәткән сөекле пәйгамбәребезнең рухына әһлүл бәйтенә барып ирешсә иде. Менә әлхәмдүлилләһ, Рамазан аеның өченче көнен инде ураза тоттык. Аллаһы Тәгалә кабуллардан кылсын. Менә без беренче дәрестә караган идек, хакыйкый ураза дип исегезгә төшсә, әйтеп киткән идек, шулай бит? Ал, э, Пәйгамбер саллаллаху әйтте, "Ман сама рамадана иман ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин занбих" дип алдык. Кемдә кем иман белән Аллаһ Тәгаләнең әҗерен өмет итеп ураза тота икән, Ул гөнаһларыннан ярлыкланып, пакъланып, чистарынып чыгыр дигән хәдисне алган иде. Һәм әйтеп киткән иде, монда галимнәр әйтә, кеше хакыйкый ураза тотса гына чистарына. Ягъни нәрсә бу ул хакыйкый ураза? Менә бүгенге дәрестә шуны тирәнрәк инде дәлилләр китереп, хәдисләр белән без алып китербез. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Ман лам яда каулу зури вал амалу бихи фалейса лиллахи хаҗатун фи ан яда'a та'амаху ва шарабуху" ди. Аллаһ Тәгаләгә ди, кирәк түгел ди сезнең ач торуыгыз ди. Әгәр дә сез бозык, начар сүзләрдән һәм гөнаһлы гамәлләрдән тыелмасагыз ди. Менә бу Ураза, ягъни тыелу, булырга тиеш ашау-эчүдән генә түгел, ә бар төрле гөнаһлардан. Әгәр дә без шулай итеп тота алсак, менә телебезне гайбәттән, кеше тикшерүдән, талашудан, э, төрле бәхәскә керүдән һәм кулларыбыз белән анда урлау талаудан, сугыштан, күзебез белән анда төрле чит хатыннарны күзләү, гаурәт карау, колакларыбыз белән буш мәзәк, теләсә нәрсә сүзләр тыңлау, менә шулардан тыеп ураза тотабыз икән, менә бу була хакыйкый ураза, ягъни ашау эчүдән тыелу гына түгел, Ә менә бар төрле, ягъни бөтен тән әгъзалары да тыелса гөнаһлардан, шул вакытта гына без шушы хәдискә ләгәбез. Һәм җәмәгать менә бу ашаучыга караганда тән әгъзаларын гөнаһтан тыю ул күпкә мөһимрәк һәм авыррак ашау эчүдән тыелуга караганда. Һәм менә монда да э, икенче бер э, Муслим җыентында килә торган хәдистә Пәйгамбер саллаллаху менә адәм баласы ди шушы үзен гөнаһлардан тыя алмау сәбәпле ди банкротлыкка чыга ди. Шуңа күрә җәмәгать менә без нинди генә изге гамәлебезнең кабул булуын теләсәк, Безгә тәнебезне шушы бөтен гөнаһлардан тыю мәҗбүри, фарыз, бурыч. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху әйтте, сахабалардан сорагач, кем ул хакыйкый банкрот дигәч, сахабалар әйтте, теге әйберләрен, акчаларын югалткан кеше дип. Әмма Пәйгамбер саллаллаху әйтте, дөреслектә ди, иннәл муфлис мин уммәти, минем ди, өммәтемнең ди банкроты ди, мусульманнар арасында менә. Безнең өммәттән ди. Кем ди иң каты югалтуда, банкротлыкта булачак ди. Алар ди кыямәт көнендә килерләр ди, яти яумал кыяма би салатин ва сиямин ва закатин. Алар ди килер ди намаз белән дә, зәкәт белән дә, ягъни сәдака да биргән, ураза да тоткан ди. Ягъни игелекле гамәлләр кылган, гыйбадәтне үтәгән. Әмма ди, беләсезме, менә бөтен бөтенебездә шушы проблема бар инде. Кызганычка каршы ди, ваяти кад шатама һаза, әмма ди бу кешене сүккән. Ва казафа һаза, моңа яла яккан. Ва акала мал һаза, ягъни хаксыз малын алган. Ну, урлаган, талаган, биреп бетермәгән, ялганлаган. Ва сәкә, ва сәфәкә дама һаза. Монсының канын койган, ну, сугышкан анда, тешен коеп төшергән. Шулай бит, пычак кадаган, Алла сакласын инде. Ва дараба һаза, моның белән шулай ук э, сугышкан. тән җәрәхәте китергән. Ягъни кешенең намусын пычраткан, я рәнҗеткән һәм башка төрле, моның теге русча әйтсәк, честен задевать итә торган гамәлләр кылган. Һәм кыямәт көнендә ди, шушы рәнҗеткән, нахакка гаепләгән бер гаепсезгә, гаебе булмаган, но дәлилләмичә аны гаепләгән, син аны эшләдең, син аны урладың, әмма аның дәлиле юк, ул аны күрмәде, әмма ул аны гаепләгән. Һәм шушы кешеләр килер ди, кыямәт көнендә ди, исеңдәме теге вакытта син мине рәнҗеткән идең, исеңдәме теге вакытта мин э, тиешле хакымны түләп бетермәгән идең, ягъни хезмәт хакымны түләп бетермәгән идең, яки килешкән э, договорны әйт, э, килешүне үтәмәгән идең. Теге вакытта бер нахакка мине инде рәнҗетеп, кыйнап киткән идең, шушы кешеләр килә башлар. Һәм шушы кеше ди, намаз укыган, ураза тоткан, сәдака биргән, ягъни изгелек кылган ди, шушы үзенең изгелекләрен бу кешегә бирә башлар ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтер, сезнең икегез арагызда булган бәхәс, әйдә, решайтегез. Һәм нәрсә ди? Изгелекләрен бирә башлар ди теге кеше. Шушы уразасыннан, зәкәтеннән, намазыннан, сәдакасыннан. Һәм бер заман ди, кеше килә, килә, килә ди, моның изгелекләре бетер ди. Һәм Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? Э, фәин фәният хәсәнәтуху шушы изгелекләре беткәч ди, кабла ан юктама алейхи һәм шушы изгелекләре беткәннән соң ди, ухиза мин хатаяхум, шушы кеше килеп торыр ди һәм гөнаһларын өя башлар ди шушы кеше өстенә ди. Килер, син мине шулай иткән идең, намусымны пычраткан идең, гаепләгән идең. Давай изгелек. Изгелек уже юк. Нишләр ди бу кеше шушы күпмедер өлешенең, э, гөнаһының күпмедер өлешен бу кешегә элә башлар. Һәм шуның хәтлек кешеләр әле һаман килеп торыр, ягъни гомер буе менә 80 ел яшәдеңме, син 90 ел яшәдеңме? Анда бит инде э, күпме кеше белән син конфликтка кердең, шушы кеше бөтенесе килеп сиңа гөнаһларын элә башлар ди. Шуннан соң ди, инде все Бу бит изгелек бетте, гөнаһларын элделәр. Шул сәбәпле ди, сумма туриха финнар, аны ди җәһәннәмгә ыргытырлар ди шушы кешене. Менә бу кеше ди була ди хакыйкый банкрот ди, хакыйкый югалтуда. Шуңа күрә җәмәгать безгә ягъни уҗб бин нәфс үзең белән теге мин-минләнеп, тәкәбберләнеп, мин изгелек кылам, мин намаз укыйм, ураза тотам дип йөрергә ярамый. Шушы мин-минлек белән берәр кешене рәнҗетсәк, яла яксак, талашсак, белергә кирәк, күпмедер өлешен шушы изгелекне бу кешегә бирәбез. Бирәсебез киләме беребезнең дә? Юк. Менә нишләп соң без акчага бик саранбыз, шулай бит? 100 тәңкә, 1000 тәңкә бик саранланып кына бирәбез. Но шуны искә төшерик, берәр кешенең гайбәтен сөйләгәндә, берәр кешене тикшергәндә, Истә калдырыйк, изгелекнең күпмедер микъдарын аның счетына күчерәчәкбез. Шуңа күрә башта кешене хурлар өчен, гайбәтен сөйләр өчен, кешене тикшерер өчен, кешене рәнҗетер өчен, намусын пычратыр алдыннан уйлыйк. Мин әзерме, җитәчәкме минем әҗерем моңа түләргә? Бу бик куркыныч җәмәгать. Шуңа күрә намаз укып кына әле теге мин-минләнеп, башны өстен куеп йөрергә ярамый. Чөнки син рәнҗеткән кеше дә Синнән түбәнрәк булган кеше дә килеп синең әҗереңне алырга мөмкин. Чөнки Пәйгамбер саллаллаху алейһи нәрсә диде? Шушы хәдистә менә минем өммәтемнең инде банкроты шул булачак диде. Шуңа күрә җәмәгать, менә бигрәк тә уразада, уразабызның әҗерен югалтасыбыз килмәсә, безгә үзебездә шундый тойгы булырга тиеш. Беребезнең дә изгелекне югалтасы килми. Шуңа күрә дә һәрбер тән әгъзасы күз булсынмы ул, колак булсынмы ул, җавапка тартылачак. Алла субхану ва тааля Исра сүрәсендә дә әйтте 36 биттә, әй 36 аятта. Ва ла тaqфу ма лайса лака бихи илм ди. Син белмәгән, дәлилең булмаган нәрсәгә ди иярмә ди. Ягъни дәлилсез, гыйлемсез ди. Беркайчан да сөйләшмә ди. Ни өчен? Инна сәмә вәл басар вәл фуада куллу улаика кана анху мәс'ула ди. Чөнки ди, колак та ди, күз дә һәм күңелдәге уйлар, ягъни йөрәктә пәйда булган уйлар өчен дә ди, барысы өчен дә ди, син ди соралачаксың ди җәмәгать. Шуңа күрә безгә бөтен шушы гамәлләребез өчен җавап тотасы була. Пәйгамбер саллаллаху бер вакыт Муаз ибн Җәбелгә иң күп гөнаһ кылына торган әгъза белән кисәткәндә, телеңне саклая Муаз дигәч, Эй Нәбиулла, эй Аллаһның пәйгамбәре ди, Без ди сөйләшкән өчен дә ди, гади генә бер сүз өчен дә, сүз бит инде э, вроде уйласам бик авыр әйбер түгел, шулай бит. Теге караклык та түгел ул, зина да түгел, кыйнау да түгел, урлау да түгел, ничектер теге бик авыр нәрсә шикелле түгел, шулай бит сүз. Ну, сөйләштең, сөйләштең. Әмма ди, Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? Без ди шуш Муаз ибн Җәбел пәйгамбәребезгә сорау биргән, шушы сүзләребез өчен дә без ди җәзага тартылачакбыз мәллә дигәч, нәрсә диде? Я Муаз ди, бел ди, хәл якубун нас финнар аля уҗухихим, син беләсеңме ди, кешеләр ди, йөзләре белән әйләндереп салып ди, өстерәлеп барып, җәһәннәмгә ыргытырлар ди, ыргытылачаклар ди. Нәрсә өчен генә ди? Бары тик илля хасайд әлсинәтухум. Теле белән сөйләгән сүзләре өчен генә ди. Аңкара җәмәгать, моны инде күпме сөйләсәк тә артык булмый, чөнки иң күп кылана ул тел. Моны көн саен сөйләп торсак та, безгә мешать итми. Чөнки күпме сөйләшсәк тә, нишләптер без бер дә үзгәрергә теләмибез. Телебез һаман күпме генә сөйләмә. Менә бу аят хәдисләрне инде без ничә еллар буе сөйлибез, но бәрібер тел нишләптер безнең әле үзгәрергә ашкынмый, шулай бит? Җәмәгать, менә бөтенебез җәннәт, җәннәт дип сөйлибез. Хакыйкатьтә кайбер вакытта ул безнең нишләптер телдән генә чыга җәннәт сүзе. Чөнки менә бу хәдисне без онытабыз. Бухари җыентыгында килә торган хәдистә бит Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Мән ядман ли ма бәйнә лахьяйхи ва ма бәйнә риҗләйхи адману лахул җәннә" ди. Кем дә кем ике нәрсәгә гарантия бирсә ди, шушы ике әгъзаны мин гөнаһлардан саклыйм ди. Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйтте: "Мин шушы кешегә җәннәтне гарантиялыйм" ди. Әгәр дә ул кеше шушы ике әгъзага гарантия бирә алса, ди, менә мин бу ике әгъзаны саклаячакмын, ди. Бу кешегә, ди, мин ди гарантия алыйм нәрсәне, ди, җәннәтне, ди. Һәм җәннәт, менә бүгенге көндә дә анализ ясасак, шушы ике әгъза белән иң күп гөнаһ кылына. Гомумән тормышыбызда шуның берсе белән бигрәк тә уразада. Нәрсә ди? Берсе ике ияк арасында булган тел ди. Чөнки ул уразада да ашказаны мескен тилмереп 13 сәгать ач тора, бу бер дә инде тик тормый, гел сөйләшә, шулай бит. Ә инде өстәге президенттан алып, күршесенә хәтлек төшеп җитә. Бөтен уразада булса да, бөтен урамны сөйләп тикшереп чыга. Шулай бит, әле ялганлап та куерга мөмкин. Шуңа күрә менә бу ике ияк арасындагы нәрсәдән гарантия бирә алса, мин все, кирәгеннән артык сөйләшмим. Мин аңа җәннәтне гарантиялим. Һәм икенчесе ди, ике аяк арасында булган, ягъни җинси әгъзаны, ягъни хыянәттән, зинадан имин булып гарантия ала икән ди, мин аңа җәннәтне гарантиялим ди. Һәм белергә тиешбез җәмәгать, Пәйгамбер саллаллаху алейһи әйткәч, менә Әби Муса Әш'ари радияллаһу анһу әйтә, "Я Расулулла, әюл ислами афдал" ди. Кешедә ди, менә иң фазиләтле, ягъни иң өстен исламның күрсәткече нинди дигәч, менә дин тотуның иң югары күрсәткече кешедә нинди ул дигәч, нәрсә диде Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва Мән салимал муслимуна мин лисанихи ва ядихи ди. Менә ди, мусульман кайсы мусульманның ди Теленнән дә һәм кулыннан да башка мусульманнар имин була икән, ди. Менә ул кешенең ди исламы ди, ягъни дине ди иң яхшы булачак ди. Шуның иң яхшы күрсәткече ди, менә шушы ике әгъзасыннан зыян күрмәсәләр ди. Әгәр дә син кешенең намусын пычратмасаң, аны рәнҗетмәсәң, яла якмасаң һәм кулы белән урламасаң, сукмасаң, менә шушы ди, Һәм икенче риваятьтә дә килә, нәрсә ди? Хакыйкый мусульман кем ул ди? Теленнән дә һәм кулыннан да башка мусульманнар зыян күрмәсәләр дә. Әйе, күп вакытта безнең кулдан бик зыян күрмиләр, әмма зыян күрәләр бүгенге көндә безнең тел сәбәпле. Шуңа күрә Алла сакласын, менә шушы уразабызны да без савапсыз калдыра алабыз, мәхрүм итә алабыз, нәрсә белән? Бер тел белән генә. Ягъни әҗерсез калабыз. Менә җәмәгать ничек акчабызны, байлыгыбызны саклыйбыз, шулай бит, саранланып бик теләр теләмәс кенә сәдакалар биреп, шулай бит, бик каты гына э, хисаплап тотабыз. Безгә әҗеребезне дә, изгелекләребезне дә шулай сакларга кирәк. Әмма авыр әйе. Үзеңне яхшы күрсәтеп, гел башканы сүгәсең килә, икенчене сөйлисең килә, тегене начар яктан күрсәтәсең килә, шулай бит, үзең генә белый пушистый каласың килә. Әмма белик, истә тотыйк, уразабыз дәрәҗәсе кимегәннән кими, әгәр дә тел белән теләсә нәрсә сөйләсәк, буш сүз сөйләсәк, мәгънәсез мәзәкләр сөйләсәк, Әйе, кешене тикшерсәк, Пәйгамбер саллаллаху бит шуңа күрә Аллаһ һәм кыямәт көне белән куркытты. Карагыз, ике иң мөһим әйбер. Кем дә кем дә Аллаһка һәм кыямәт көненә ышана икән дә, ике төп әйбер, шулай бит. Киләчәктә безне кыямәт көне көтә. Һәм нәрсә ди, шушы кыямәт көне һәм Аллаһка кеше чынлап торып ышана, инана икән ди, Ул ди сөйләргә тиеш ди шушы теле белән, шушы әгъзасы белән бары тик кирәкле, файдалы һәм әһәмиятле мөһим сүзләр генә ди. Әгәр дә инде телендә андый сүз юк икән ди, аның өчен ди хәерлерәк ди дәшмәве ди. Менә шулай итеп без шушы тән әгъзаларын Күзләребезне, әйе, телефонда уразада булсак та карап утырабыз икән, чит хатыннарны анда, чит ирләрне шулай бит. Все, безнең уразабызның тагын нәрсә дәрәҗәсе төшә. Теләсә нәрсә буш әйбер тыңлап утырабыз икән, үзебез сөйләмәсәк тә, уразабызның Нәрсә? Әҗере кими. Шуңа күрә җәмәгать хакыйкый ураза ашау эчүдән тыелу түгел. Хакыйкый ураза шушы бөтен тән әгъзасы белән бар төрле гөнаһтан тыелу. Менә бу була хакыйкый ураза. Менә шул була әҗерле. Менә шушы ураза безне гөнаһлардан арындырачак, чистартачак. Әгәр дә ашау-эчүдән тыелып, күзебез ничек Рамазан аена хәтлек теләсә нинди пабликларда утырды икән, теләсә нәрсә тыңлады икән, теләсә нәрсә сөйләде икән, бу безнең кайтып кала нәрсә? Диетага гына. Ач торуга, чистарынуга. Әйе, Аллаһ Тәгалә сәламәтлеген бирәчәк, чистартачак. Но Аллаһ каршында без җәмәгать буш булырга мөмкинбез. Шуңа күрә әҗеребезне югалтмыйк җәмәгать, нәрсә белән? Бигрәк тә шушы тел гөнаһлары белән. Саклыйк, саклыйк, тагын бер тапкыр, шулай бит, әпче каршыкланып, гел гайбәт сөйләп, теләсә нәрсә сөйләшеп йөрмик. Сөйләшәсең килә икән, Аллаһны макта, субханалла диген, әлхәмдулилла диген, ла илаһ иллаллаһ диген. Бигрәк тә авылда бик актуальны бу. Авылда күпме генә көн саен менә моны тукып э, э, сөйләп торсаң да мешать итми. Шәһәрдә кеше ипотека түлисе бар, кредит гел чаба да чаба, шулай бит. Авылда бәрібір тормыш әзрәк рәхәтрәк. Әгәр дә без шөгыль булса, эш булса, шулай бит, без болай итеп күп сөйләшеп, теләсә нәрсә гайбәт сатып йөрергә вакыт калмас иде, шулай бит. Әгәр дә без дөрес итеп вакытыбызны файдалы куллансак. Кызганычка каршы вакыт күп булгач, инде сөйлибез. Әйе, күршенекен дә, тегенекен дә, монсыныкын да. Но җәмәгать, шуны белергә кирәк, күбрәк сөйләгән саек, 13 сәгать тилмереп тоткан уразабыз инде нәрсә бара? Тузанга гына әйләнергә мөмкин. Шуңа күрә Алла субхана ва тааля менә тәүфик һидәят бирсен безгә. Диета гына тотмыйча, ә менә хакыйкый Аллаһы Тәгалә таләп иткән, пәйгамбәребез өйрәткән нәрсә? Уразалар тотырга. Ничек итеп? Бөтен тән әгъзасы белән тыелырга. Сыям ул имсәк, ураза ул тыелу, ашау эчүдән, Начар сүзләрдән, гаурәт караудан һәм инде начар сүзләрне тыңлаудан. Менә шул вакытта гына без хакыйкый ураза тотучылардан булачакбыз. Аллаһ Субхану ва Тәгалә барчабызга да һидәят тәүфик бирсен ие. Шушы хакыйкый уразалар тотып гөнаһлардан арынып, чистарынып чыгырга һәм Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә сабырлыгын насыйп итсен, шушы гөнаһлардан тыелырга, ахыр чиктә шушы изгелекләребез сәбәпле Аллаһның рәхмәтенә ирешеп, Раян ишекләреннән Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп итсен. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.